Assalamu alaykum muhterem milletdaşlarыбыз. Türlü төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар, яңалыклар белән таныштырабызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Ульяновскийның Бердәмлек китапханәсендә китап бәйрәме. Бу безнең киләчәк буынга тапшырып калдыра торган бик тә кыйммәтле, бик тә кирәкле хәзинә. Кыргый авылы мәктәбенең укытучылар династиясе. Безнең эшебез, эвебез, сүзебез, тешләребез бөтенесе мәктәп. Красноуфимда яшәүче эшмәкәр Марат Галиев. Татарлар бу якта дружный халык, нык халык, матур халык, всегда поддерживает. Нурсултан дуслык ансамбленә 9 ел. Моннан 6 ел элек Ульяновскийда Татари Симбирского Ульяновского края дигән энциклопедик басма дөнья күргән иде. Татар милли мәдәни мөхтәрияте әлеге фәнни хезмәтнең яңа басмасын чыгарды. Өлкәнең татар авылларындагы китапханәләрдә, мәктәпләрдә аны укучыларга тәкъдим итү кичәләре уза. Шундый кичәләрнең берсе Ульяновский шәһәрнең Бердәмлек китапханәсендә узды. Анда хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Әлге китапның беренче басмасы өлкә татар автономиясе активистлары тырышлыгы белән 4 елга якын әзерләнде. Аның материалларын җыюда, фотоларын туплады, авыллардагы мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре аеруча зур хезмәт куйды. Барлык язмаларны берләштереп, материаллар эшкәртүне автономия каршында эшләүче төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы алып барды. Безнең тарихны чуашлар язмый, урыслар кирәксенми, үзебез язмасак, кемгә дә кирәкми. Бу китапта бу ел ахыргысында бер язуларым без яхшына утырдык. Бер 60 яңа фамилия. Беренче тираж ахыргы китапка хәтле бездә юк. Китап хәзер беренче чыккан. Алар халыкта, илдә, библиотекаларда таралды. Татарстан мәдәният министрлыгы грантына чыгарылган Сембер Ульяновск татарлары энциклопедиясендә төбәкнең һәр татар авылы, андагы мәчетләр, танылган шәхесләр турында берничә йөз язма һәм мәгълүмат урын алган. Китапка кергән тарихи мәгълүмат башлыча өлкәнең Өмет газетасында чыккан язмаларга нигезләнеп язылган. Ул безнең бик тә кыйммәтле китап. Анда безнең тарихыбыз кергән, халкыбызның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, данлыклы кешеләре, югары дәрәҗәләргә ирешеп, төрле төбәкләрдә яшәүче якташларыбызның биографияләре монда кертелгән. Бу безнең киләчәк буынга тапшырып калдыра торган бик тә кыйммәтле, бик тә кирәкле хәзинә. Энциклопедиядәге язмаларның борынгы Сембер шәһәренә кагылган өлеше тарих фәннәре кандидаты Рәмзия Вилданова хезмәтләренә нигезләнеп эшләнә. Ул үзенең 18-19 гасырда Сембер татарлары китабы өстендә 3 елга якын хезмәт итә. Шуңа күрә иске Сембернең һәр урамы тыкрагына түгел, һәр йорты диярлек аның өчен тарих чыганагы. Узган ел азагында исә Рәмзия ханым 1917-27 елларда Сембер шәһәрендә һәм губернасында шул чорда андагы милли тормышка, татарларга багышланган үзенең чираттагы китабында чыгарган. Большинство людей, подавляющее большинство от советской власти получило очень много. Во всяком случае, человеческие условия. Татары очень не торопились ни в какую сторону. Только татары выпускали свою собственную газету. Газета «Кен» называлась, «День». Потом она 2 июля 18 года первый номер ее вышел, а через год, в 19 году, уже она называлась «Тан», «Заря». Почему ее переименовали, я не знаю, сведений таких нет, но в любом случае она проработала где-то до 21-22 года всего. Төбәк тарихы һәм данлыклы якташлар язмышын өйрәнү буенча Ульяновск татарларының бай тәҗрибәсе бар. 90-нчы еллар уртасында җирле язучыларның гына әдәби китаплары чыккан булса, яңа гасыр башында инде туган як татар авылы тарихына багышланганнар да күренә башлады. Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Бүген шуларның 31-е үз китапларын булдырды инде. Быел тагын 7 авыл паспортлы булыр дип көтелә. Киләчәктә дә ул башланган эш devamlı bulsun idi. Çünkü onları körkelmeyen şahıslar küp, onlar okugan sayın barda üzerinin okuşuyduların anlı varalar. Tarih kitabını çıkarıyor. İkinci iyi 4-5 mərtəbə ağır olmasa bir ondan da artıq ağır o kitabını çıxarır. Arxivlarda oturur,
материал туплау. Өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе җитәкчелеге белдергәнчә, 1200 данәдә чыккан Сембер Ульяновск татарлары энциклопедиясенең күпчелек өлеше авыл мәктәпләренә, музейларга һәм барлык китапханәләргә дә таратылачак. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар. Хәзер юлыбыз Мордовия Республикасына. Узган тапшыруларыбызда без Ләмбирә районы Кырви авыл турында сөйләгән идек. Бердәге мәктәптә дә булдык. Аның директоры Мордовия Республикасының атказанган мәгариф хезмәткәре Наил Янгляев. Аларның гаиләсендә укытучылык эше буыннан буынга тапшырылып килә. Укытучылар династиясе турында алдагы репортажда. Безнең династия Янгляевларыбыз сезнең каршыгызда 592 ел. Хәзерге көнгә безнеке династиябыз башланды. Минем бабакай Янгляев Ибрагим Айнидинович. Бу фотосурәтләрдә укытучылар династиясен дәвам итүчеләр. Ибраһим Янгляевның балалары, оныклары. Ул районның халык мәктәбендә беренче директор була, аннан Аксен авылы мәктәбендә эшли. Бөек Ватан сугышыннан соң Кырвигә килә. Тарих укытучысы, директор лайыклы ялга чыкканчы биредә хезмәт куя ул. Ул оныгы мәктәпнең хәзерге директоры Наил Янгляевка 3 яшь вакытында вафат булган. Мин аның әһиятсынлыгына, тишсезлегенә беләм. Минеке бер бабам бит учитель иде, бер икенче бабам инде нәнәнең әтисе ул мулла иде. Вот ике кода инде безгә тәтәммән ике безгә сәлкинчик бәләгән иделәр. Вот шул сәлкинчиктә, вот мин ядимдә хәзер тора, ничек безне сәлкетәләр, шанда вот күз каршымда ул минеке калды. И последний көннәрем калган көннәремдә инде качан үлем түрендә ятканда мин нәнәнең кулында вот ул инде китте бу дөньядан. Мин вот шул тишемдәге сенне мин аларны вот күреп калдым. Ибраһим Янгляевның 5 баласының 3-се укытучы һөнәрен сайлаган. Кырви урта мәктәбендә белем бирәләр. Наил Янгляевның бөтен бала чагы мәктәптә үтә. Әле аягы идәнгә дә җитмәгән вакытта парта янында утырганнарын хәтерли ул. Соңрак аның сыйныф җитәкчесе, тарих укытучысы, абыйсы Наилгә синең урының биредә ди. Без укып бетергәндә минеке уемда юк иде үзгә урынга китәргә. Мин бетердем 82-нче елны Мордовский университет, историко-географический факультет, специальности история, вот историк. И кайтып килдем мин үз мәктәбебезгә. Хотя минем инде мәктәптә эшләйде Абзибул Шалуев, Рафик абыебыз эшләйде историком. Урын юк иде. И миңа бирделәр технология дәресләрен, пока Рафик абый эшли, урын юктыр. Параллель рәвештә кичке мәктәптә дә эшли ул. Анда инде үзенең яраткан тарих фәнен укыта. Ничек кенә булса да, бер кайчанда һөнәрен үзгәртергә, башка өлкәгә китәргә башына да килмәгән. Мәктәптә эшли шундый кеше, кайсы күңелемнән җаныман каняган. Мин үземчәтән кеме школга килде, җылы школда эшләп белгерсә, аны вот ничеккә бату трясинага дип ләксә, аны тарта уланда. Вот мине дә шулай тартты. Мин ирегә идем. Китә идем, бер ел укыттым, 2 ел укыттым. Җибәрәйделәр тонарга, язын инде отпускага дип бирәйделәр. Мин белмидем кая үземне итәргә. Мине тартайды школга, мин ирегә идем школга. Без шандылар школда без канаганнар. Безнең вот эшебез, эвебез, сүзебез, тешләребез бөтенесе мәктәп. Төшкә кермәслек тә түгел. 40 ел мәктәптә, шуның 33 елын директор вазифасында ул. Россия мәгариф системасының мактаулы хезмәткәре, Мордовия Республикасының атказанган мәгариф хезмәткәре. Исем дәрәҗәләре дә өстәлеп тора. Ә менә балаларга мәхәббәте бер кайчанда сүрелми. Хәзерге балалар аларныкы интереслары үзгәрәк. Ул вакытны бу гаджетлар юк иде. Телевизорлар һәрбер өйдә юк иде. Балалар саблыклар иделәр. Алар урамда спортом занимались. Хәзер балалар башлыраклар Күбрәк беләләр. Күбрәк беләләр. Без аларга карата әлдә арттарак барабыз. Без алардан өйрәнәбез. Безнең дә әфәнде безне итәбез дә калган нәрсәләрне
Biz сорыйбыз алардан, алар бездән белем алалар, biz алардан үзгән истәде. Рәнеп чыга шулай. Укытучы ул һәр вакыт үсештә, даими рәвештә белем туплый, өйрәнә, ул замана белән бергә атларга тиеш. Наил Янглеев әйтүенчә, укучы көтә, авызыңа карап тора. Шуңа да бөтен җаның, тәнең белән эшләргә кирәк. Көргә узды. Мин әйтәм, барырмы идем мин тагы? Мин уйламас идем. Бер сәгатьтә, бер минутта уйламас идем. Катерга миңа мәктәпкә кайтмаска. Минем юлым утшал. Мин артык үзгә юл белмим. Школдан башка минеке өйдән чыгам, минеке мәктәпне узам, мин күрәм, минем башым борылган инде сразу мәктәпкә таба. Нихалында үзем школда булмасам да, школга өйгә килеп кайтып киләм, башым борылган минеке мәктәпне күрәм. Ебарысыны яхшы анда уллар янамы кичен, анда кемдис дә шулай. Бик җаваплы хезмәт. Авыл укытучысы аеруча үтә күренмәле пыяла астында кебек. Һәр эше, фикере, әйткән сүзе башкаларның күз уңында. Наил Янглеев һәр укучы белән аңлашып, яхшы мөгамәләдә булырга тырыша. Үз балаларыма, оныкларыма кырысрак мин ди ул. Наил Янглеевның бер кызы тарихчы, мәктәптә укыта, икенчесе китапханәче. Хатыны Кадрия ханым Кырви мәктәбендә китапханәче булып эшли. Ул кияүгә чыкканчы лампа заводында хезмәт куйган. Укытучылар гаиләсенә килгәч, үзе дә бу мөхиткә кереп китүен сизми дә кала. Әлеге хезмәттә инде 38 ел. Яшьтән яраттым китап укырга. Уким да балаларга предлагаю, алар итеп укыйлар. Вот зур класста минем есть неем помощница, ул йөри бик инде җанын тәнен биргән. Мин анарга шал нинди китаплар үзем укыдым, анарга мин предлагаю. Мин ник калдым бу эштә, мин яратам эшемне. Кемдер укытучы булып, кемдер монда да должен, китапханәдә дә эшләргә должен. Мин балалар яратам, китаплар яратам. Может быть, бу хәзер не актуально, что вот китаплар, мин үз возрастымда да күп внимание бирәмен китапларга, укимын. Янглеевлар гаиләсе татар балаларын гыйлемле итүгә зур өлеш кертә. Китапка, аң белем алуга мәхәббәт тәрбияли. Милләтебез әнә шундый шәхесләр белән горур. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Кырви авылы, Мордовия Республикасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Красноуфимда яшәүче эшмәкәр Марат Галиев. Татарлар бу якта дружный халык, нык халык, матур халык, всегда поддерживает. Нурсултан дуслык ансамбленә 9 ел. Урал татарлары турында сөйләүбезне дәвам итәбез. Свердловск өлкәсе Красноуфим районында яшәүче милләттәшләребез зур проектларын җирле эшмәкәрләр ярдәм белән тормышка ашыра. Мәчет салумы ул, милли җыеннармы? Әлеге уңайдан без татар эшмәкәре Марат Галиев белән әңгәмә кырдык. Ул Красноуфим районындагы милли тормышны ничек бәяли һәм татарларның киләчәген ничек күрә? Алдагы видеоязмада. Красноуфим районында татар эшмәкәрләре күпме? Алар милли проектларга ярдәм итәме? Без районда иң беренче пилорам куйдык, агач белән занимались. Шул заниматься итеп азлап күтәрелдек. Аллага шөкер, в основном шундый зур эшләр шул предпринимательләрнең аркасында. Предпринимательләр гына түгел инде монда безнеке. Благотворительный фонд «Малая Родина» Альберт Феликсович бик нык булаша андый эшләргә. Предпринимательләрдә бер эш аларсыз эшләнмәй. Сабантуйда любое строительство весь булшалар. Красноуфим районында 13 татар авылы бар. Бүген әлеге салалар ни хәлдә? Авыллар төрлечә. Аллага шөкер, халык олораклар яши инде барабар. Аллага шөкер, матур яшиләр. Яшьләр зурак городларга тартыла инде. Шул то, что эш бик юк. Шунсы зарплата кимерәк инде городтан караганда. Шуңа күрә генә шунсы гына. Алла бирсә, барабар җиргә
тартылырлар әле дип уйлыйбыз инде. Кайтучылар бар инде. Кайтучылар бар, Сибирьдән кайталар. Аллага шөкер. Татарлар бу якта дружный халык. Нык халык. Матур халык. Всегда поддерживает. Бер-беребезне. Но Татарстаннан үтмибез бер кабатта. Красноуфим районында татар кадрлары җитәме? Кадрлары малалар быел бездән быел гына Татарстанда 7 кеше укый райондан гына. Красноуфимский райондан. Муллалыкка. Хәзер муллалар, конечно, тоже күбрәк, чем мәчетләр. Ансы да бар, но мәчетне укытып чыгару, мәчет салу түгел инде. Районда практически каждый авылда бар. 13 татар авылда почти 11 мечеть. И монда центральный мечеть инде. Татар авылларында татар телен укыту кимегән. Бу мәсьәләне ничек хәл итәргә? Бу проблеманы ничек хәл итеп була? Монда без укытырга кирәк татар теленә, укытучыларны. Ничек, как можно еще решить? Татар теленә мәктәпләр юк бит. Бәлки мәчет каршысында эшләргә мана ничек? Ана мәчет юк, ана мәчетләрдә мәчетнең үз мәчетләрдә булган әйбәт мәчеттә укыталар аны. Укыталар, татар телендә укыталар. Дин турында да бирәләр. Ансы бар, но бөтен мәчетләрдә түгел. Балалар да юк шул. Татар яшьләре кайда китүне хуп күрә? Екатеринбургкамы, әллә Казанмы? Күбрәк кая китә татарлар яшьләр? Екатеринбург. Казанга да китәләр. Казанда торалар, Казанда укырга китәләр. Екатеринбургка. Күбрәк Екатеринбургка. Татарстан ярдәм итәме? Ярдәм итә. Шул ук мин белгәне генә менә быел университетка да керделәр, торыр җирдә бирделәр. Бесплатное обучение. Аллага шөкер. Кире кайтмыйлар. Юк. Анда калалар. Татарстанда. Красноуфим районында 10 меңгә якын татар яши. Аларның киләчәген ничек күрәсез? Бу районда ничек күрәбез? Безнеке производство күтәрелә башласа, Алла бирсә. Мин думаю, что халыгы да кайтаранык дип. Азлап күтәрелә, районда да җирләр эшкәртелә. Шуңа күрә мин думаю, что барыбер әйбәт терәк булыр. Халык та кайтыр, балачага да кайтыр дип уйлыйбыз. Нур-Султан шәһәренең дуслык ансамбленә 9 ел тулды. Әмма коллектив агзаларын иҗатка һәм милли мәдәнияткә мәхәббәт 10 еллар буе берләштерә. Бәйрәмдә хәбәрчебез Әдилә Төхбәтова да булып кайтты. Бүгенге көндә Нур-Султан шәһәренең дуслык йортында 21 этномәдәни берләшмә үз эшчәнлеген алып бара. Таң татар башкорт мәдәни үзәге иң активларның берсе. Хәзер без аларга кунакка киреп чыгабыз. Февраль башында Таң татар башкорт үзәге үзенең төп иҗат коллективы туган көнен билгеләп үтә. Дуслык халык ансамбленә быел 9 яшь тулды. Коллектив әгъзалары татар моңына мәхәббәт берләштерә торган бер зур гаилә булып торалар. Бу кабинет безнең татар-башкирский үзәгенеке. Шушы нигә центрга безнең киләк ансамбль дуслык, елышабыз, йырлашабыз. Безнең репетициялар үтә. Шушындай күңелле итеп уже ничә еллап, бүген инде 9 елда булды, ничә еллап шушындай очрашабыз. Бер гаилә булып торабыз. Ансамбльдә безнең бик дус коллектив булып уже өлгерде. Күпме җырлар җырладык, күпме сәхнәләрдә чыгыш ясадык. Ансамблебез шулай күбрәк яңа җырлар өйрәнеп,
Үзен тагы да яхшы яктан күрсәтә бирсен, тагы да күбрәк безнең яныбызга зирек кешеләр килсен. Дуслык халык ансамбльне туган көне белән котларга Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы әгъзалары да килгән иде. Җәннәт Низамеддинова инде күптәннән таң үзәге белән татар халкының телен һәм мәдәниятен саклау өчен уртак чаралар үткәрү буенча тыгыз аралаша һәм эшли. Бүген ул коллектив солистларына бүләкләр һәм җылы теләкләрен җиткерде. Бүген безнең ансамблебезнең дуслыкның туган көне. Инде ансамбль үзенең иҗатын күрсәтеп, татар милли халкының җырларын, бәйетләрен, мөнәҗәтләрен җырлап, халык үзләренең җөрәк җылысын һәрбер халыкка җиткереп, үзләре бик зур дәрәҗәгә күтәрелеп, авторитетларын күтәреп, аларны без бик яратып тыңлыйбыз. 9 ел дәвамында Дуслык халык ансамбле Казахстанның төрле почмакларында һәм Россиянең берничә шәһәрләрендә дә концертлар белән чыгыш ясады. Шул ук вакытта ансамбль җырлый гына түгел, ул ата-бабаларыбыз йолаларын, гореф-гадәтләрен зурлап, кичәләр дә үткәрәләр, спектакльләр дә куялар. Еллар үтә бара, коллектив составы да яңартыла. Безнең дуслык ансамбле 31 январь көнне 2013 елда оештырган идек. Беренче состав ансамблена уже пенсияга узатып куйдык инде. Хәзер уже безнең икенче состав. Икенче состав белән без халык исемен, халык ансамбль исемен алдык. Моны да аерым билгеләп үтәргә кирәк. Ансамбль төрле халыкара һәм республика конкурсларында җиңүче һәм призер булып билгеле. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки коллективның үз концертмейстерлары, күренекле баянчылар Дамир Султанов һәм Руслан Тураев, шулай ук хормейстер Әсел Ергарина бар. Әлеге ансамбльнең репертуарына әби-бабаларыбызның борынгы җырларыннан алып, хәзерге вакыт җырлары да керә. Заман белән бергә атларга тырышып, Дуслык халык ансамбле популяр эстрада җырларын да башкара. Дуслык халык ансамбльне исәнлек, саулык, иҗат уңышлары теләп, туган көне белән кайнар котлыйбыз һәм яңадан-яңа чыгышларын көтеп калабыз. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казахстан. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез, авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.